Сәлем, эфирда музыкаль койма хит парады һәм мин Айсыл Олерон. Шулай итеп 2017 елның җәйенә дә нокта куяр вакыт җитте. Әле кайчан гына планнар корган идек. Шул исәптән җырчыларыбыз да җәйгә үз хыяллары белән уртаклашканнары хәтердә. Ә бүген инде соңгы 3 айга нәтиҗә чыгарсак та була. Кем, кайда булган, нишләгән, нинди уңышларга ирешкән, бу һәм бик күп башка сорауларга җавап алдагы минутларда. Килешерсез быелгы җәй күпләрне аптырашта калдырды. Әлбәттә, без көткән җәй булмады бу. Өметләр акланмаса да, төшенкелеккә бирелмик. Эстрада йолдызлары да күңелсезләнергә сәбәп юк дип саный. Конкрет мисалларга тукталганчы, хит-парадның яңа катнашучыларын каршы алыйк. 15нче урынга Сиям дигән миңа җыры белән Илмира Сөләйманова һәм Рамил Галимҗанов дуэты килеп керә. Дәшә иртән, үртәп мине көлеп йөри читтән. Үзе үрти, үзе миннән көлә. Мин бит сине шулай сөям диям. Искән чакта җылы назлы җилләр, сиңа алар сөйли икән иләр. Сөям дия сиңа искән җилләр, сөям дия мин дә сөям җүләр. Шакта жылы назлы җилләр, сиңа алар сөйли икән иләр. Сөям дия сиңа искән җилләр, сөям дия мин дә сөям җүләр. Карыйсың миңа, мин кызарам, каршы берни дәшмим, мин оялам. Ышанам мин ниләр сөйләсәң дә, Сиям деген әле сөймәсәң дә. Искән чакта җылы назлы җилләр, сиңалар сөйли икән иләр. Сөям дия сиңа искән җилләр, сөям дия мин дә сөям җүләр. Тұрсам мин юксынам, синнән башка дөньям буш заман. Яратам мин синең көлүеңне, яратам мин мине сөюеңне. Искән чакта җылы назлы җилләр, сиңалар сөйли икән иләр. Сөям дия сиңа искән җилләр, сөям дия мин дә сөям җүләр. Чакта җылы назлы җилләр, сиңалар сөйли икән иләр. Сөям дия сиңа искән җилләр, сөям дия мин дә сөям җүләр. Сөям дия сиңа искән җилләр, сөям дия мин дә сөям җүләр. Хит-парадка бу атнада Ләйсән Гимаев да килеп кушылды. Җәйнең иң истә калган мизгеле дип җырчы кызы Зифаның туган көнен атады. Шулай ук Башкортстанга сәяхәт итүләрен дә онытылмас хатирәләргә бай булды ди Ләйсән. Ул табигатьнең шиксез матурлыгын әйтеп бетергесез. Күңелләребезне аеруча Башкортстан таулары әсир итте дип сөйләп китте Гимаева. Сүз уңаеннан бу сәяхәтнең кайбер мизгелләрен җырчының социаль челтәрендә дә күреп була. Ә хәзер 15леккә әйләнеп кайтыйк. 14нче урында Кил яныма клибы.
Dünyada sen barın Hemmin ağından nasip yarım Sine köttüm Birgine qaradın Gözüme sihri qaraş Süzsüz gine Gaşık ettin Qaynar suyu Uşağında Dürlep yanı gırkem Senin bilen birge Tatlı suyu Utrağında Qalıyıq biz məngəgə Qalıyıq ikəv günə Kili kili yanıma Kili kili yanıma Qalıyıq biz məngəgə Qalıyıq ikəv günə Kili kili yanıma Kili kili yanıma Qalıyıq biz məngəgə Qalıyıq ikəv günə Qalıyıq ikəv günə Qarашın irkəli canımna Sizəm tılsımlı nazını Sulaşında Benim yürek hazır seni Sen tek birden birim öttüm yazmışımda Qaynar suyu Uşağında Dürlep yanı gırkem Senin bilen birge Tatlı suyu Utrağında Qalıyıq biz məngəgə Qalıyıq ikəv günə Kili kili yanıma Kili kili yanıma Qalıyıq biz məngəgə Qalıyıq ikəv günə Kili kili yanıma Kili kili yanıma Qalıyıq biz məngəgə Qalıyıq ikəv günə Qalıyıq ikəv günə Kili kili yanıma Kili kili yanıma Qalıyıq biz məngəgə Qalıyıq ikəv günə Kili kili yanıma Kili kili yanıma Qalıyıq biz məngəgə Qalıyıq ikəv günə Kili kili yanıma Kili kili yanıma Qalıyıq biz məngəgə Qalıyıq ikəv günə Kili kili yanıma Kili kili yanıma Qalıyıq biz məngəgə Qalıyıq ikəv günə Qalıyıq ikəv günə Айрат Сафин үшін бұл жай шақты оңышлы болған бірнеше ай тырышып эшләгән эшнең нәтиҗәсе өр яңа альбом нәкъ җәй ортасында дөнья күрә. Бәхет төне җыентыгын башта Мәскәү клубында тәкъдим итә, шуннан соң диджей Радик белән берлектә Рәсәй булып гастрольләргә юл тота. Билгеле, ял турында уйларга вакытлары да булмый. Киресенчә, графикларның шундый тыгыз булуына шатлана гына егетләр. Эш күп, Аллага шөкер диләр. Ял итүен аны бит кирәк булса, юлда да оештырып була. Су кырып чыгарга күп кирәкме дип шаяра Айрат. Бүген җырчы егет Фитратның 13нче урынында. Özbekkanın biriyle yürek sintip dibe Niksin hislerimle yaşarım elde Koyuluğum jüye hazırlanıp yerim Lakin kürgeç dağın karışın nanerim Yazmadım yazalmadım Kotkada sallanmadım Seni tüpküne kümülüm Dürlerine sakladım Yanlarımdan yılmayıp gidesin Elle kuyusuz deyip şulay sinkeresin Deşe olmasam da yaratanın deyip Destürsüz urlar menelesine gile Yazmadım yazalmadım
Күптән түгел генә Гарәп әмирлекләреннән кайтып кергән Айгөл Рахимова инде җиң сызганып эшкә тотынырга да әзер. Димәк, Рахимовга бу җәйдә күп кенә җырчылардан айырмалы буларак ял тәтегән. Тик ялга киткәнче шактый гына эшләргә туры килгән икән. Иң истә калган әлбәттә клип төшерү булган. Җырчы кызның "Син янымда булганда" җырына төшерелгән клипы хит-парад баскычлары буенча ышанычлы адымнар белән үргә менүен дәвам итә. Бүген 12нче урын. Розалия Каюмовның исендә мәңге калдырмаган. Беренчедән, җырчы кыз бу җәйдә беренче клибын төшерә. Икенчедән, быел ниһаять Константин Райкинның театр мәктәбен тәмамлый. Мәктәп дигәч тә аның исеме генә шулай. Сүз билгеле, югары уку йорты турында бара. Розалияның тормышының шундый бәхетле мизгеле белән котлыйбыз. Киләчәктә институтта алган белемнәреңне уңышлы итеп кулланырга ясын сиңа. Сөйәм бидең җыры белән Розалия Каюмова 11нче урында. Парадның онлыгын Рафаэл Латыпов ачып җибәрә. Бу җәй узды да китте, узганын сизмәдек тә дип уртаклашты җырчы. Башка җәйләрдән бер аермасы булмады. Шулай ук эшләдек, шулай ук чыгышлар ясадык, һәр вакыттагыча күп вакытыбызны юлда уздырдык диде. Әмма сентябрьдә Латыповлар үзләренә бүләк ясамакчы. Көз башында ниһаять ял итәргә җыеналар.
Қоя барып, нишек ел итүләр турында соңрак бәян итәрбез. Әлегә сезне Рафаэл Латыповның үзенә бирик. Bir yılmayıp qaradın nige Partayıp min gaşıkmın Gaşık yüzüne Ömür ütse de Şallar tırse de Üzünü siyem Partlık jitse de Ömür ütse de Şallar tırse de Üzünü siyem Partlık jitse de Şeşlerime ok düşer Yıl ötken sayın Birge canım yeşikşer Ömrünün melin Ömür ütse de Şallar tırse de Üzünü siyem Artlık jitse de Ömür ütse de Şallar tırse de Üzünü siyem Artlık jitse de Таныш моңнар, сіз яраткан жырлар. Татар радиосының популяр хитлары инструменталь яңгырашта. Грандиоз жанлы концерт. 21 октябрь. Пирамида. 297-43-77. Жей буе яңгыраган жырларны тыңларга килегез. Татарча солянка жейге хитлар. Айгүл Рахимова, Ләйсән Гыймаева, Илназ Бак, Венера Ганеева, Ландыш, Маяс Фасыхов, Әлфина Әзгамова, Рафаэль Дина Латыповлар һәм тагын бик күп танылган җырчылар. 22 сентябрь. Филармония 297-43-77. 6+. Концертның генераль спонсоры Зенитбанк группасына кіруші Дивон Кредит акционерлық банка. Яраткан җырчыларыгыз Дәрбишчеләр бистәсендә. Татарча солянка. Ландыш, Ришат Фазлыахмәтов, Илмира Нахимова, Ирка, Мөнир Рахмаев, Хамдуна Тимиргалиева, Рисат Хамзинира Рамазановлар. 13 сентябрь. Сәйдгалиев исемендәге Мәдәният сарае. 8927 414 78. 6+. Шешке құлағына операция ясату сәбәпле бу җәйдә очкышларда ошудан баш тартырга мәҗбүр булган. Чит илдә ял итүендә нәкъ менә шуңа күрә киләсе елга кичектерергә туры килгән. Аның каравы шатлыклы мизгелләр дә күп булды ди җырчы. 11 айда кызы тәпи йөреп киткән. Шушы көннәрдә нәни кызның беренче туган көне булып узган икән. Кыскасы, бу җәйдә күңелле мәшәкатьләр барыбер дә күбрәк булган дигән нәтиҗәгә киләбез. 9-нчы урын. Сені сағынып қайтқан едім, ауыр миңа шундый ауыр. Дауыллардан қалғаны сыман, дауыллардан қалғаны сыман. Хәлсізләніп ауған ауыл, хәлсізләніп ауған ауыл. Нишләдің сен ауылым кім дәшмәді, ялтлап қойды шишімәләрі, ялтлап қойды шишімәләрі, гүя жернен көз яшьләре, гүя жернен көз яшьләре. Ниләр булды сиңа ауыл, қайда синең назлы җилең, дауылларга биришмәгән, дауларга биришмәгән. Халкымның син җаны идең, халкымның син җаны идең. Нишләдең син авылым минем, миңа беркем дәшмәде.
Ялтлап куйды шишмәләрен, ялтлап куйды шишмәләре, гүя җирнең күз яшьләре, гүя җирнең күз яшьләре. Хит-парадның 8-нче урынында эстрадабызның иң матур парларының берсе Гүзәлем һәм Салават Миңнеханов. Быелгы җәй аларның һәр кайсы өчен төрлечә истә калачак. Әйтик, Гүзәлем җәй башында кайнанасы һәм туганнары белән Төркиягә кылган сәяхәтеннән онытылмас хатирәләр алып кайткан. Июль азагында булып узган 25 яшьлек туган көнендә Гүзәлемгә бары уңай эмоцияләрне бүләк иткән. Ә Салават Миңнеханов бу җәйне киресенчә тулысы белән эшкә багышлый. 3 ай эчендә аның тарафыннан 3 клип төшерелә. Берсе үзләренең дуэты өчен булса, икенчесен яшь башкаручы Регина Тимербулатовага, ә өченче клипны Фирүз Кахиров белән Гөлназ Солтанова өчен төшерә. Җәй буе җиң сызганып эшләгән Салаватның хәзер бик тә ял итәсе килә. Диңгезләрегез дә, Төркия мисырларыгыз да кирәкми. Бүтән хыялым Татарстанның берәр шифаханәсендә рәхәтләнеп, йокы туйдырып ял итү дип сөйләде ул. Бүген йолдызлы гаилә хит-парадның 8-нче урынында. Жаным тормыш ямен татып, бергә яшәү кирәк ут янып. Ай-ай-ай-ай, мәңгегә бергә шулай. Ай-ай-ай-ай, яшәргә язсын Ходай. Ай-ай-ай-ай, мәңгегә бергә шулай. Яшәргә язсын Ходай. Ай-ай-ай-ай, мәңгегә бергә шулай. Менә кызым минем килен булып төшкәндәй, килен күлмәген кешеп торып. Dur, nişe bededin şu korkutup? Әбисе, Нәрсә булды? әбисе, мен сені шундай яратам. Ай-ай-ай-ай, мәңгегә бергә шулай. Ай-ай-ай-ай, яшәргә язсын Ходай. Алина Әхмәтшина җәйнең бер көнендә бушка уздырмаган, эшләргә дә, ял итәргә дә өлгергән. Дөресрәге Кырымда булган вакытта икесенә дә вакыт табырга тырышкан. Үзенең өлгерлеге нәтиҗәсендә күпләрдән аермалы буларак җырчы кыз бу җәйдә рәхәтләнеп кыенырга да, кызынырга да мөмкинчелек тапкан. Ә иң мөһиме җәй башында ук үз алдына куйган максатлар исемлегендәге барлык пунктларны да тормышка ашырган. Афәрин, Алина, синең энергияңа көнләшәсегенә кала. Жайылған күнімізде, йылмаю yüzүбүздө, әттиәнни утырасыз ем биреп түребізде. Рәхмәт әттиәнни дейбіз, туған жанлы итем бізні үстіргенлерігізге. Әйе шул, шулай шул, үстіргенлерігізге. Әйе шул, шулай шул, үстіргенлерігізге. Шыдамнарбыз, қойғыда сыналғанбыз, әр бірі туған үшін үллерлік туғандарбыз. Апа сіңіл үнне абый, бірсінен бірсі шәшяны, қойя қойсаңа да яррай. Әйе шул, шулай шул, қойя қойсаңа да яррай. Әйе шул, шулай шул, қойя қойсаңа да яррай.
Ашып кеткен бізде туғанылашып өткенбіз. Жектемі барлық жершілар да тезірек клип түшіру яғын қари. Табиғатның ең матур шағында ішлеуі дәрәхат, шылық уақытта тұрышып ішлеген ішінің нәтижесі дәйбәт бұла бет. Келешірсіз. Бүгінгі хит-парадта қатнашушы жершілердің да көбісі бұл жайда клиплы болған. Лилия Хаснулова да бұл шырақта ескерме түгіл. Аның язларда табылдың жеріне түшірген клибі Буатнада 6-шы орынға мініп жетті. Қышларының ақ бураны бүләге шатнама, суығы түзерлік янәшә болғанда сүйгенім, көріне матурлы güzellik. Yazlarının исіде түсіде сүйіден тұрғанын білмедім. Бар дүниям шешкеге көмілді, yazılarda табыдың сүйгенім. Yazlarının исіде түсіде сүйіден тұрғанын білмедім. Бар дүниям шешкеге көмілді, yazılarda табыдың сүйгенім. Күзләрім муллықта шулайда ялғызым, байлықта көрінмей мигәдер жәйлерінің жылысы, ерекні жылытып үлгірмей. Язарның исіде түсіде сүйіден тұрғанын білмедім. Бар дүниям шешкеге көмілді, yazılarda табыдың сүйгенім. Yazlarının исіде түсіде сүйіден тұрғанын білмедім. Бар дүниям шешкеге көмілді, yazılarda табыдың сүйгенім. Узып барушы жайны ерке калейдоскоп белән чагыштыра. Маҗараларга, күңелле вакыйгаларга, кызыклы чыгышларга бай булды бу җәй ди ул. Ира Артур белән шул арада ял итәргә дә өлгергәннәр. Хәзер инде җаным, тәнем белән сольный концертыма әзерләнәм. 15 октябрьгә хәтле күп калмады. Бөтен игътибарымны иҗатыма юнәлттем дип уртаклашты җырчы. Сыналган мәхәббәтем җырына төшерелгән клибы белән Иркә Буатнада 5-нче урында. Яр була, пар буlalımay, yaratışkan yerlere bula, bir can bulalımay, bir can bulalımay. İki olma, iki gel, iki akışınla bel, iki ayrılmaz kanat. Mini seni yaratam, yarat, mini canım yarat. Mühim yaratуың білән мине хөрмәт итүең, мине хөрмәт итүең. Ике алма, ике гел, ике акышымны бәл, ике аyrылмас канат. Мине сине яратам, ярат, мине жаным ярат. Гайыплы булган чак була, сабыр кеше табасың. Ят қарашлардан мені сақлап қаласың, мені сақлап қаласың. Ике алма, ике гел, ике акышымны бәл, ике айрылмас канат. Мені сені яратам, ярат, мені жаным ярат. Ике алма, ике гел, ике акышымны бәл, ике айрылмас канат. Мені сені яратам, ярат, мені жаным ярат. Ландыш Нигманжанова быелгы җәйдән канәгать калган. Әле булай ук эшләгән юк иде. Соңгы 3 ай айрыша бик уңышлы булды дип уртаклашты ул. Графигі тыгыз булуга карамастан җырчы өчен гаиләсе һәр вакыт беренче урында. Шуңа күрә мөмкинлек чыгуга Ландыш ираткан ире Газиз балалар янаш кына. Балалар дигәннән социаль челтәрдә Нигманжанованың улы Гомәр һәм кызы Ләйләнең күңелле маҗараларын карарга була. Ландышның җәе ничегрәк узу әнә шул кыска видеолардан да ачык күренә. Uyku dedim kağılma, күңелем kılına. Eşikleri tuzum soğuk, yürek biti sağda. Yılmayıp gülü
yarattım Min sina süygenim üzülüp janattım Yağımlı qaraşı Şu alta uyları Düze battı Tuttur yüreğime suyuğu Hazirinde Uzuzime taballim uğrım Düze battı Tuttur yüreğime suyuğu Hazirinde Min bitinin mehabetin kılım Şuraya bir dostlar Dina Valiyeva bu jeyde Ulu İskender'ni әбиләре, бабалары янына Türkiye'ге yol итәргә җибәргән. Бу үзүк онытылмаслык вакыйга булган. Уларын сагынган әти-әни озак түзми. Бизнес компанияләренең 5 еллыгын бәйрәм итү өчен шулай ук Türkiye'ге юл тота. 4 көнлек ялның бер тәүлеген шул рәвешле Дина һәм аның ире, әти-әниләре һәм уллары белән уздыра. Анталиянең иң матур урыннары буйлап машинада һәм яхтада ура бозалар. Кыскасы, Динаның клибында күренгән искиткеч табигатьне малайлары үз күзләре белән күргән. Без дә янәдән хыялларым клибына күз салыйк әле. 3нче урын. Хыялларым һаман алга дәшә Яшәүләрем тормыш сынавы Яши белеп җирдә яшәгәндә Бу тормыштан туеп буламы Хыялларым өмет белән тулы Җырым юлдаш барыр юлымда Җитәкләшеп алга барган чакта Минем улым, синең улымда Язмышларга борылышлары кертеп Ходай бирә меңнән сынаулар Мәхәббәт һәм сөю булган чакта Кабул була барлык юраулар Хыялларым өмет белән тулы Җырым юлдаш барыр юлымда Җитәкләшеп алга барган чакта Минем улым, синең улымда Дилә Әхмәтшиның һәр вакыт хәрәкәттә, җырчы кызның җәйне сагынып искә алырлык мизгелләре күп булган. Беренчедән, сөярмен җырына клип төшерелә. Икенчедән, кунаклар каршы алып туган көнен билгеләп уза. Өченчедән, Казакстанда узган Сабантуйда чыгыш ясый. Дүртенчедән, үз гомерендә беренче тапкыр палаткалар белән табигатькә чыга. Бишенчедән, юк җитәр. Диләнең үзенә сүз бирик. 2нче урын. Yürme hislerini Күңелен яратса түзімсіз Бір мезгілдей қысқа ғұмырләрні Сеймей яшәүләрің негізсіз Алдама жанымны, алдама йөрәкне Тоясын бит сөйіп, сөйіп, сөйіп Тепкенем миндә хаталама жаным Сине генә сөйіп, сөйіп, сөйіп Яшәрмен, сине генә сөйәрмен Сине генә сөйәрмен Сөйәрмен, сине генә сөйәрмен Сине генә сөйәрмен Бәйләмиңа сөю хисләреңне дә бөйші йөрәк ярасын Күңелем
Ришат Фазлахметов бұл жай бик үзенчәлекле болды дейм. Қойяғы білән деген едім, бұйыл бір тапқыр да су кірмедім. Мұнды жайының болғаны юг иде әлі деп жауап берді. Аның қарауы күнде мұнша кірген, чөнки соңғы 3 айны ауылда оздырған екен. Күндізін ішлеп, кешін мұншада шабынған Ришат шулай айтып, бұл атаның лидері деп табылды. Бірінші орын. Өткенісіңдір әткей, қайталымадың, шитті ерті язымыш юлларын. Сиға атап жәрім язылмады, ялғышымыны соңырақ аңлады. Yıllar ötken sayın akıl girer, Yışkıresin etkey düşlerime, Sağışlarım diye yüreğime, Kaytıp bulamıyla kin ötkenige. Kaytan sayın bizini karşı ala, Üy karşında özgen bileşir. Sağınabız seni barımızda, Kirek şakta jilmik igeşir. Yıllar ötken sayın akıl girer, Yışkıresin etkey düşlerime, Sağışlarım diye yüreğime, Kaytıp bulumuyla kin ötkenige. Үмітлерімізді бек ақламаса да 2017 жыл жайына рәхмет айтып, саулашы. Әкірлеп күзге кіребіз. Жыршылар яңа концерт сезонына аяқ басса, оқушылар мектеплерге, юғары оқу йортларына юл тұта. Қысқасы, тұрмышының яңа этабы башлана. Ол өзі білән бары шатлықлар гына алып келсін. Әнә шундай изге тіләкләр белән мин Айсылран сезнең белән саулашам.